Тимер аякта йөгерү спорты белән һәркем шөгыльләнә ала. Әгәр дә син тизлек яратасың икән, җилдереп кенә боз өстеннән шуасың килә икән, рәхим ит. Озын очлы тимер аяклар боз өслеге белән тиешенчә тоташырга ярдәм итә. Мондый тимер аякта йөрүе җайсыз, ә менә йөгерү өчен бер дигән. Тизлекне җыю өчен, борылганда тигезлекне саклап калу өчен иң кулай вариант. Тимер аякның тимер калынлыгы 1,2 мм. Бу фигуралашуда һәм хоккейда киелә торган тимер аяктан күпкә юқарак. Спортчының киеме дә җил кермәслек булырга тиеш. Махсус тукамадан тегелгән комбинезон, перчаткалар һәм башлык. Кыскасы, колак төбеннән җил сызгырып үтсә дә, сәламәтлеккә зыян килмәсен. Спортчылар төрле дистанцияда көч сынаша. Нигездә 500, 1500, 3000, 5000 метр араны үтәләр. Ир-ат спортчылар 10 километрга да йөгерә әле. Тимер аякта йөгерүченең тизлеге сәгатенә 60-70 километрга кадәр җитә. Олимпия уеннары рәтенә кертелгән спорт төре бу. Иң борынгылардан булып санала. Медаль саны буенча да иң бай спорт төрләренең берсе. Бер спортчы ярышта төрле дистанцияны үтеп берничә комплект медальгә ия була ала. Бу спорт төрендә уңышка ирешү өчен нәрсә кирәк? Для того, чтобы достичь высоких результатов, Югары нәтиҗәләргә ирешү өчен даими шөгыльләнергә, тренерның барлык киңәшләрен тыңлап үтәргә һәм иң мөһиме, безнең спорт төрен яратырга кирәк. Димәк, барысы да синең кулларда. Иң мөһиме теләк булсын. Спорт белән шөгыльләнегез.